Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе «Вәгазь» телевизион ачык конкурсына нәтиҗәләр чыгара. Оста һәм үтемле сөйләүче вәгазьчеләр кайчан билгеле була? Бу сорауга җавап Мөршидә Җихан репортажында. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Әнә шулай әссәләму алейкум дип сәламләп, һәр җомга тамашачыларыбызга төрле темаларга багышланган вәгазьләр күрсәтелде. Оештыручылары безнең телерадиокомпания һәм Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте. Халкыбыз ул динле халык, китаплы халык, иманлы халык. Һәм әлбәттә безнең халкыбыз вәгазьгә сусаган. Ягымлы сүз җитми. Һәм менә Алланың биргәненә шөкер, диния нәзарәте безнең җитәкчесе мөфти хәзрәтебез дә, аңа табигъ булган мәдрәсә остазларыбыз да әйме шуны аңлап, хәзерге вакытта менә безне алмаштыра алырлык яңа буынны әзерлиләр. Дин галимнәрен, тел осталарын иншаалла. Чөнки бер сүзне былай да әйтергә мөмкин, тегеләй дә әйтергә мөмкин. Бер сүз белән кешене торгызырга да мөмкин, юкка да чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә бит Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә әйтә, кешене матур сүзләр белән, хикмәт белән аларны дингә өндәгез диде. Син намаз укыйсың, сиңа җәһәннәм. Син ураза тотмыйсың, сиңа җәһәннәм. Әгәр дә син намаз укымыйчаң гына ураза тотсаң, синең уразаң кабул түгел дигән сүзләр, алар батил, җүнсез, хәерсез һәм динебезгә туры килмәгән сүзләр. Һәм менә Алланың биргәненә шөкер, безнең аны галимнәребез, имамнарыбыз аңлап, шушы шәкертләребезнең күңелләренә сеңдереп, шәкертләребезне, ягъни матур сүз белән, хикмәт белән халкыбызны дингә, иманга чакыры торган безнең дәгъват кылучыларны иншалла вәгазь осталарын әзерлиләр. Аллаһ алардан разый булсын. Шул ук нияттән чыгып, әлеге конкурс яңа вәгазьләр иҗат итүгә, оста вәгазьчеләрне барлауга һәм халыкка танытуга этәргеч бирде. Без дә өйрәнәбез. Журналистлар да өйрәнә, чөнки әле бит менә бу динилек бирелгәнгә, массак күләм мәгълүмат чараларында дини яктырта башлаганга күп түгел бит әле. Һәрбер тәгълимат үзенең шушы тәгълиматын кешеләргә җиткер өчен көчле сөйләү осталарын, ораторларны файдаланган. Менә вәгазь дә бит инде шушының бер чагылышы булып тора. Күбрәк хәерле гыйлемнәр алыйк. Күбрәк хәерле гамәлләр кылыйк. Яшел Үзән шәһәреннән Нуруллиннар конкурста гаиләләре белән катнашты. Дум РТ сайтында кай вакыт киреп, мин анда хәбәрләр карыйм, төрле хәбәрләр. Менә шунда хәбәр чыкты, конкурс була дигән хәбәр. Һәм инде мин үзем балаларымны әзерләп, вәгазь язып, аларны өйрәтеп, шулай әкрен генә тырыштык һәм катнаштык. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтүһ. Мин Нуруллина Хаят, миңа 8 яшь. Мин Яшел Үзән шәһәрендә яшим. Мин сезгә елмаю турында вәгазь сөйләргә телим. Конкурс шартлары буенча катнашучылар яше 15-тән башлана. Вәгазьләргә бәя бирүчеләр Нуруллиннар гаиләсен искәрмә буларак билгеләп үтәргә булды. Тулаем алганда конкурска 200-дән артык гариза кабул ителде. Вәгазь конкурсы миңа бик ошады. Мин аны беренче тапкыр телевизордан күрдем. Дә карале мин әйтәм, нишләп ир кешеләр генә икән монда, нишләп монда балаларга да аерым вәгазь конкурсы оештырмадылар икән дим. Аннан соң икенче атнаны бер тыңласам, бер ханым бик матур итеп вәгазь сөйләде. Шуннан инде мин дә менә биреп карарга уйладым, үземнең җибәреп карарга уйладым, үземнең вәгаземне. Чөнки безнең менә балаларга бит сөйләп кенә, аннан соң менә шушындый кагыйдәләрне генә, тәҗвид кагыйдәләрен өйрәтеп кенә, аларны дингә тартып булмый. Менә намазны былай укы, тегеләй укы дип кенә. Аларга күрсәтмә материал бик кирәк. Инде без менә телевидение аша һәм үзебезнең Татарстан каналлары аша аларны күрәбез. Аңар бик шатланам мин. Кайберләрен әле мин аның төшереп алып, монда алып килеп балаларга да күрсәтәм. Күбрәк акча эшләү максатыннан 3 егет чит илгә чыгып китәргә булалар. Шунда баргач үзләренең хезмәт хакы белән танышып, бик шат булып, алар үзләренең кунакханәгә юнәләләр. Вәгазь сөйләүчеләр арасында мәдрәсә шәкертләре, гомумән яшьләр күп булуы аеруча сөенечле. Әлбәттә, без балаларыбызга, улым, кызым, тәрбияле булып үс дип әйтәбез, ләкин шул тәрбиягә үзебез иямисың? Бу конкурсларны вәгазь сөйләтү бик дөрес, бик хәерле гамәл дип саныйм. Вәгазьләрне тыңлап, уйлансалар, иншалла, Аллаһ Тәгалә кабулдан кылсын, инде безнең мәхәллә дә күбәер, динебез дә ныгыр. Вәгазьчеләргә нигезләмә буенча барлыгы 3 яшь аермасы белән бәя бирелде. Шулай ук жюри әгъзалары вәгазьчеләр күп катнашу сәбәпле хатын-кызларны аерым билгеләп үтте. Сезнең иң хәерлегез кайсыгыз диде.
бу сорауга җавап ул кеше шулдыр, кем дөнья мәшәкатьләрен ахиреты өчен калдырмаучы һәм ахирет мәшәкатьләрен дөньясы өчен калдырмыйча эш итүче. Вәгазь ачык конкурсының нәтиҗәләре 30 гыйнварда Казанда үтәчәк бүләкләү тантанасында билгеле була. Мөршидә Җиһан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.